Мөсим октябрь юлында ремонт эше башланып китте. Халык телендә бу юл участогы М7 Иске Айман октябрь юлы дип йөртелә. Октябрь белән Үрәзмәт авылларын тоташтыручы күпергә дә яңа сулыш өреләчәк. Быелгы төзелеш сезонын башлап җибәрдек менә октябрь авылында күпер ремонты белән. Быел бик күп эшләр көтелә Мөсим районында. Күргәнебезчә Үрәзмәт белән октябрь юлын тоташтырасы бар. Монда алыштырылачак күпер. Яңа юл өстәге салыначак. Кыш көнне тау киселде. Зим полотнасы әзер. Бу юлны Үрәзмәт белән октябрьне без тоташтырырга тиеш асфальт белән. Машиналар жүрмәсә, не инде? Җиңелрәк эшләргә. Теге мишәйтмиләр, булай узып никтергә, әгәр дә алай булса, тизрәк тә бетәргә может. Ремонтчы барлыгы 7 километр арада башкарыла. Әлеге участокның 3 километры узган ел ремонтланды. Әлеге юл җирлегебездә эшләп килүче Август агрофермасы өчен аеруча кирәк һәм мөһим юл булып тора. Агроферманың фермасы да нәкъ шушы юлның тау башында урнашкан. Бөтен хәрәкәт шул яктан килә. Ремонтны башкаручы оешма егетләре әлеге мөһим эшне быелдан калдырырга ярамый дип белдерде. Старые основания изношенные, требуют ремонта. Дальнейшей эксплуатации не подлежит. Сейчас в настоящее время снимаем демонтаж, производим демонтаж старого основания, будем менять на новое. Biz arada bir ayda biz ana işlep gitirge şandırabız indi. Bir ay içinde. Bir ay içinde. Şu bunda başta основание bütün demontaj işleri başkarıla. Ondan sonra betondan salabız. İdralyatsiya, asfalt. Апрель-май орталарында уже жолны җибәргәтер. Октябрь авылындагы асфальт өстлек ремонттан соң Үрәзмәт авылына барып тоташачак. Ремонт чорында халыктан сабырлык сорала. Мөсим күперен ремонтлаган чордагы кебек ремонт вакытында техникалар урау юлдан хәрәкәт итәчәк. Тагын көтелгән эшләр Мөсим күпернән Вәрәшбаш авылына хәтлек асфальт түшәләргә әзерләргә тиеш шивизен быел. И Шуганка авылы карыйндан 5 километр 300 метр асфальт әзерлибез. Шул октябрь бу якка йөрүчеләргә әйтәсе килә инде, юл ябык булачак күпмедер вакыт. Әйләнгеч юллар салу бик авыр. Монда рельефка нитеп инде тирән чокырлар, шуңа үтеп булмый. Күпмедер вакыт юл ябылып торачак инде. Шуңа игътибарлы булыгыз. Мөсим октябрь юлы рәсми төстә 25 марттан ябылды. 31 марттан исә ремонт эшләре башланып китте. Юл ремонтына кымычауламасын һәм юл күреме капланмасын өчен юл өстендәге тавынның 3 метрдан артык өлеше киселгән. Юл салу таләпләренә туры китереп, һәр нәрсә җитди контроль аша уза. Күпер ремонтын һәм асфальт түшәү өчен юлчылар кыска срокларда төгәлләргә ниятлиләр. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөсим телевидениесе.